Танылган татар шәхесләренең күмелү урыны җентекләп өйрәнелә. Айдар Нугмановның яңа татар бистәсе зираты турында каталог белешмәсе дөнья күрде. Зиратлар туристларны җәлеп итә торган урын була аламы? Эфирда таяну ноктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар. Әгәр дә килешмәсәгез, беләсез инде кызыл төймәгә басасыз, килешсәгез яшелгә һәм ак нейтралитет билгесе. Яңа татар бистәсе нинди урын ул? Ильяс хәзрәт, менә аңлатып китсәгез иде тамашачыларга, бәлки белмәүчеләр дә бардыр. Нинди урын ул һәм нәрсәләр белән бәйле ул, нинди тарихи вакыйгалар белән бәйле? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Әлбәттә, беренчедән рәхмәт әйтәсе килә менә шушындый саллы китапның дөнья күргәненә, чөнки ул бик кирәкле иде, әлеге хәтлек андый мәгълүматлы китапларыбыз әз иде. Ләкин дә менә бу яңа бистәдәге татар зиратына килгән вакытыбызда ул тарихи бик бай, эчтәлекле урын, үзе 26 гектар ярым тәшкил иткән мәйданчыкны ала ул. Анда безнең бик күп шундый танылган шәхесләребез урын дәфен кылынган. Бигрәк тә менә без инде ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсә 1998 елдан бирле үзе безнең шәкертләребез, остазларыбыз белән яз башыннан йөри башлыйбыз. Инде без анда остазларның кадерен бил, остазларның каберен бил дигән исем астында анда урын алган хәзрәтләребезне барлау. Инде менә ул гына түгел, дөньялыкта яшәп, шушында хезмәт иткән җәмәгатьчеләре булсын, язучылар булсын, галимнәр булсын, анда бик күп шундый шәхесләр урын алган. Мин әйтер идем, ул изге урыннардан анда баргач кешегә уйлана торган шундый бер мәйдан диде. Без инде менә үзебезнең мәдрәсә әһелләре белән шундый ук юл күрсәтмәсендә киләдек. Анда 200-гә якын шәхес кергән. Инкылапка хәтлек имамнар булып эшләгән мөдәррисләр, галимнәр, хафизлар, менә аларның исемлекләрен барлау белән шөгыльләнеп, һәм аларның каберләрен бүгенге көндә дә торгызу эшләрен алып барабыз. Шуның өчен бу эшләребез хәерле булсын дип, без үзебезнең дини күзлектән чыгып әйткән вакытыбызда ул бик кадерле урыннарның берсе безнең татар халкы өчен. Һәм без тапшыруларның берсендә Татарстандагы зиратлар турында, аларны өйрәнелү дәрәҗәсе турында инде сөйләшә башлаган идек. Дәрәфәндә, әгәр дә аңлашыла, татар авыллары бөтен Россиядә генә түгел, инде безнең илдән читтә дә бар, алар өйрәнелә, ләкин менә мондый тарихи яктан әһәмиятле урыннарны өйрәнү нәрсә өчен кирәк ул? Һәм менә мондый җыентыкларның әһәмияте турында да әйтеп китсәгез иде. Ул беренчедән ул безнең мирасыбызны барларга кирәк. Кайда гына булмасын, татарлар яшәгән һәр җирдә, һәр төбәктә алар бар, һәм аларны менә шулай эзләп, табып, аларны ачыкларга кирәк. Һәм инде икенчедән алар инде безгә тарихи фактлар бирәләр, тарихны ачарга ярдәм итәләр. Шулай шәхеснең кайчан вафат булганын, кайчан туганын белә алабыз, нәрсә белән шөгыльләнгәнен, нинди профессиясе булган, нинди титул аңа кагылган барысында менә шуны ачыклап була. Менә күрәбез бит, тарихта күп шәхесләрнең безгә вафат булган елларын да белмибез. Ул метрикаларда да әле ул заманда булмаган була, мәсәлән 19-нчы гасырны алсак, аннан иртәрәк чорларны алсак, һәм менә бу кабер ташлары инде аларны ачыкларга ярдәм итә. Һәм китапны тамашачыларга тәкъдим итик әле, күрсәтеп алыйк аны. Менә шушы китап бит инде ул. Менә шушы китап яңа татар. Ул менә күптән түгел генә табадан төште. Аның төзүчесе Шәһабетдин Мәрҗани исемендәге тарих институтында эшли Айдар Илсурулы Нугманов. Монда бу китапта фақат менә мәшһүр шәхесләргә куелган истәлекләр генә кертелде. Алар барлыгы 700-дән артык килеп чыкты. Һәм шуларга өстәп инде анда без ачыклаган 60 борынгы кабер ташы да кертелде. Чөнки аларда инде тарихта тирән из калдырган шәхесләр иде. Кабер ташлары турында әле без аерым сөйләшәбез. Искәндәр әфәнде, менә шәхесләр дип әйттеләр. Монда тарихи бик кызыклы. Мин аны шулай укый башлаган идем, өйрәнергә кызганыч әле вакыт җитеп бетмәде, ләкин бәлки тапшырудан соң кызыксынырмын. Менә элегрәк нинди принцип буенча күмгәннәр анда. Һәм хәзер ул бит шулай ук хәзер танылган шәхесләрне дә бит әле кемнедер бәлки күмергәме, күммәскәме дигән сорау туарга мөмкин. Кем лаек анда күмелергә дигән сорау туа җәмәгатьчелектә. Менә нинди принцип сайланган элек һәм хәзер? Мин Ирактанрак башлар идем, Алмаз. Күп кеше белмидер, заманында мен студент вакытында минем җитәкчем Миркасым Госманов мине нәкъ шушы юнәлешкә кертеп җибәрмәкче иде. Һәм без аңа экспедициялар йөргән вакытта мин кулымда фотоаппарат тотып, һәрбер авылда без кулъязмалар җыеп йөридек. Һәрбер авылда зиратка кирип, борынгырак ташларны фотога төшерә идем.
Арсын шушы яңа бистә зиратына кайткач, мин үзем беренче тапкыр барып 70-нче еллар ахырында, әле студент чакта, 70-нче еллар. Ул вакытта әле фотоаппаратлар хәзерге кебек түгел. Ул хәзерге фотоаппаратлар түгел әйме. Пленкага төшерәсең, аны үзең нитәсең, үзең эшкәртәсең, үзең фотоларын ясыйсың. Менә шул вакыттан бирле минем хәтердә калган, ул безнең менә бу зиратта ул вакытта 70-нче еллар ахырында бик күп матур бизәлгән ташлар күп иде. Ул вакытта бик күп иде. 19-нчы йөзгә карый торган бигрәк тә, 20-нчы йөз башына карый торган бигрәк тә. Хәзер барасың, ул ташларның күпчелеге юк. Анда төрле сәбәп аркасында шулай килеп чыккандыр инде алаймы. Теге кабер ул минемчә табигый күренеш инде, барбер таш ул, я җиргә иңә ул, я ярылып төшә ул, ниндидер сәбәпләр аркасында аның язу күренми башлый, аннан соң алып куяларга, туганнары калмый ул кешенең, айымы күмелгән кешенең. Һәм менә хәзерге көндә менә бу китапның чыгуы гомумән менә шушы каберлекләргә, кабер ташларына игътибар артуы минемчә бик зур күренеш. Ул безнең үз тарихыбызга мөнәсәбәтне күрсәтә торган бер фактор. Үзебезнең үз-үзебезне ихтирам итүне күрсәткече. Һәм менә бу зиратта инде әлбәттә ул мин аны әйтмәс идем, ниндидер принцип бар дип, кемне күмәргә, кемне күммәскә. Хәзерге көндә анда уйлап карасаң рөхсәт тә ителми шикелле, ләкин барыбер инде ниндидер күренекле шәхес булса, галимме ул, ниндидер актермы, урын табыла. Шул Миркасым Госмановны. Шул минем устазым Миркасым Госманов. Менә карап карасаң инде безнең иң шундый зур һәм хөрмәткә лаек зират ул. Безнең шәхесләребез, иң күренекле шәхесләребез шунда җирләнгән. Һәм ни өчен моңа кадәр игътибар булмаган икән? Азат әфәнде, бәлки сез җавап бирәсез әлеге сорауга. Тикшерелмәгән һәм менә бу китап, бу белешмәнең чыгуы, ул кем өчен чыга? Менә кем файдалана ала аннан, кем өйрәнә ала һәм ниндирәк хезмәт куела? Бу бит инде бер көнлек кенә эш түгел. Монда чыннан да элеккеге ниндидер архив материалларын файдалана, бәлки Искәндәр әфәнде төшергән фотоларын да файдаланырга туры килмәдеме? Хәзерге вакытта төрле оешмалар шөгыльләнә, шул исәптән безнең институты, тел әдәбияты институты шул мәсьәлә белән шөгыльләнә. Элек без әле генә Советлар Союзы җимерелгә ничә ел үтте бит әле. Без һаман шул Совет мирасы белән яшибез инде. Совет вакытында ул тема бик катлаулы иде тема. Чөнки ул ислам дине белән бәйле тема һәм башка сәбәпләр. Бу беренчедән, икенчедән безнең татар халкыбызның төрле гырыф-гадәтләре бар, курку, шик-шөбһәләр. Гомумән бу темага карау ничектер игътибар гына җитми, гомумән куркып карыйлар. Куркып карый безнең халык. Шуңа күрә инде хәзерге вакытта да барсан әйтик шул кабул зиратларына җимрик хәлдә яталар. Чөнки халык курка киргә, чистартырга куркырга, төрле гырыф-гадәт бар әлегә кадәр саклана. Яһүдләрдә мәсәлән андый мәсьәлә юк. Яһүдләр бәлки аны үрнәк итеп алырга кирәктер, бу виртуаль зиратлар. Бер дә куркмаса кирәк. Алар интернетта булдыралар да менә шул виртуаль зиратны төрле мәшһүр кешеләре турында мәгълүмат алырга була. Безгә дә куркмаса кирәк. Менә шул китап хәзер чыкты, бик зур вакыйга бу. Әлбәттә зур вакыйга. Менә аны бәлки электрон версиясендә эшләргә кирәк, интернетка чыгарга кирәк. Халык белсен, туганнары, варислары бәлки бар бу кешеләрнең. Алар белсеннәр. Чөнки бөтенләй халык безгә кызыксынмый дип әйтә алмыйм, кызыксыналар. Хәтта теге урыслашып биткән варислары да бар, алар да кызыксына, татарча белмәсә дә. Ни өчен юк, Рифат, бәлки син җавап бирерсең. Менә ни өчен монда китаплар юк һәм ни өчен бу эшкә бик ниндидер сирәк очракта гына алыналар? Бу бит инде әллә нигә бер шул 100 елга бер чыга дип әйтсәк тә булар монда китапларны. Танылган шәхесләр бар, каберләрне өйрәнергә кешеләр бар махсус, инде шул юнәлеш буенча фәнни эшләр дә яклана. Менә ни өчен бу эш башкарылмый бездә? Мин инде монда киресенчә карар идем. Ниһаять бу эш башланды дип. Чөнки менә монда китап чыккан һәм бу безнең тарих өчен бик кирәк. Чынлап та менә әйтүләренчә без үзебезнең тарихыбызны шуның белән билгелибез, кабер ташлары белән. Һәм кабер ташлары алар турында ник сирәк языла, чөнки үзебез дә сирәгрәк йөрибез бай. Без инде әнә әйтте бит Азат әфәнде, без баргач нинди ырым-шырымнар бар, нәрсәгәдер куркалар дип. Чынлап та бу ниндидер курку, ләкин ул курку киресенчә анда барсак, без тынычланыр идек. Менә ул каберстанга гомумән зиратка кергәндә ничектер бөтенләй тынычланып каласың, бөтен дөнья туктаган. Біз бит инде менә монда ыгы-зыгыда яшибез. Киресенчә безгә зиратка барып, үзебезнең әби бабайларыбызны һич булмаса
шунда барып үлемне искә төшерү дә ул безнең өчен бик зур файда. Һәм зиратка мөнәсәбәт тә бар бит әле. Мин игътибар иткән бар шул авыл җирлекләрендә, анда барыбер мөнәсәбәт өмәләр уздыралар. Анда кадер ничектер зурак. Айрат, менә Казанда җитәм бу, һәм менә Искәндәр әфәнде әйтте бит әле, кайберләрнең туганнары да юк дип. Авылларда, мәсәлән, әгәр дә синең туганың булмаса да, син шул ук каберен чистартып торасың, анда инде карап торасың, аны саклап торасың. Казанда моны башкарып буламы һәм шундыйрак масштабларда шундый эш башкару реаль? Кызганычка каршы менә бу зиратта күп кенә каберләрнең халәте бик начар хәлдә һәм чынлап та кабер ташлар аунап ята. Менә монда галимнәр ялалар әйтергә, алар күпме зиратны йөреп чыктылар һәм еш очракта инде менә кабер таш өстеннән барырга туры килә. Һәм әйтергә кирәк, бу яңа бистә зираты, ул нәкъ яңа бистә зираты кебек барлыкка килгән. Аннарсын инде Совет заманында 19 гасыр ахырында ул гомумән Казан татарларының төп Казанда яшәүче татарларның төп зиратына әйләнгән. Аннан башка Казаныбызда тагын 4 билгеле зират урыны бар. Икесе инде бетте. Икесе менә Айдар әфәнде аларны барлады. Бардия бистәсе һәм Бишбалта бистәсенең зиратлары иске. Кызганычка каршы туганнары чынлап та я башка шәһәрләргә китеп, яки нәселе киселеп, яки гомумән белмичә калып, һәм менә монда шундый проблема бар. Күп кенә нәсел дәвамчылары гарәп графикасын белмичә торып, берничә елдан соң кабырстанга килеп, карап таба алмыйлар, аңлый алмыйлар. Бу кабер таш аларның гаиләләренә карыймы, юкмы? Андый проблема да бар. Һәм кызганычка каршы чынлап та игътибарсызлык, үзләренең шәхси гаилә тарихына игътибарсызлык ул да бар. Һәм тагын бер проблеманы әйтәсем килә, еш очракта артык игътибар да бар. Чөнки менә үземнең ерак бабама яхшы кабер таш ясыйм дигән яхшы теләктә алалар да иске тарихи кабер ташны сүтеп, аның өстенә яңа кабер ташны куялар. Һәм бу тарихи ядкар була торып, алар еш очракта кеше моны аңламый. Бу тарихи ядкар инде язулар анда һәм язып куялар инде яңа хәрефләр, яңа алфавит белән. Менә аны булдырмас өчен безнең менә бу нәкъ яңа бистәдәге бистәдәге зиратны мемориаль статус инде хәзер бар. Һәрбер менә мондый ташны аерым охранага бастырасы бар. Кабер ташлары югалу ул шулай ук тарихның онытылуына китермәсме? Моны без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Той аны нуктасы тапшыруы, зиратлар турында инде сөйләшә башладык. Айдар әфәнде, менә шуннан да кабер ташлары югала дигән фикер яңгырады. Алар нәкъ менә тарихыбызның ниндидер бер өлешен алып китә дигән күренеш белән килешәсезме сез? Әйе, шулай. Безгә хәтле эшләгән белгечләр, мәсәлән, 1803 елга караган кабер ташы тапканнар менә шул Яңа бистә зиратында. Biz аны менә 2017 елда өйрәндек, ул ташны инде тапмадык. Күп мәҗентекләп тырыштык, менә табарга бер ташны да калдырмыйча карап бардык, юк инде ул. Һәм анда иң борынгы таш хәзер 1813 елга карый. Ул Юсуф Бикбауылына куелган. Ул ташта инде менә лайк янына, бер як янына яткан, шундый хәлдә һәм аның инде кырые җимерелгән. Ул һаман 17 елда ничек ята, һаман шул килеш ята. Бәхеткә каршы аның үш ягында да чардуган куелган. Һәм анда беркем керми. Шундый бер зонада калган ул. Шуңа күрә генә ул әле саклана. Ягъни менә бер шундый чардуганнар саклап тора аны. Хәтта аны менә ул бастырып куярга тырышкан, аны бастырып та куеп булмый. Чардуганнар кумача куйты. Һәм менә югалган сайын инде без тарихыбызны югалтабыз. Мәсәлән, менә безнең атаклы, мәшһүр бай булган Ибраһим Юнусов. Аны барыбыз беләбез бит инде. Аның кабер ташының менә кырылатып, җимереп төшкән бер кырые. Һәм инде аның икенче кырыйда тиздән җимерелергә мөмкин. Һәм менә бу Ибраһим Юнусов ул зур шәхес, аның менә кайчан вафат булган елы да язылган. Шулай ук менә Сайдашевлар барысы да бар. Менә хәтта галимнәр ялгышалар, кай вакыт вафат елын бу вакытта дип куялар даты, һәм менә кабер ташында бөтенләй башка даты күренә. Һәм менә бу да ярдәм итә төгәлрәк аны язарга. Бу мәгълүматлар китапта урын алгандыр бит инде. Юк, монда борынгы кабер ташлары шәхесләр турында гына. Әйе, монда борынгы ташлар кирмәде, 60 гына кирде.
Менә 1000 борынгы кабер ташы кергән китап, ансы инде әзерләнде, һәм инде Алла буйырса ансы чыгар дип өметләнәбез. Эшенең башы бар икән, аның дөрестән дә дәвам булыр. Ильяс хәзрәт, Менә монда шунага киңрәк алырга кирәк дигән фикер, чөнки менә 19 гасырның ахырында бит инде Мөхәммәдҗан хәзрәт Галиевлар тарафыннан алар бит инде попечитель булганнар. Ул инде Гордомада да үзенең депутатлык буларак та шушы ниләрне попечитель астында тоткан. Аның бит инде менә җавап ала торган. Ул бүгенгесе көндә бик кирәк әйберләрнең берсе. Әйтергә кирәк, ул мәдәният министрлыгы белән берлектә. Шул ук вакытта хәзер менә президент каршында телләрне саклау комитеты бик яхшы гына эшли. Шул ук дин әһелләре керергә мөмкин. Горзеленхоз керергә. Менә бу команда булмыйча анда саклау мәсьәләсе бик сай булачак инде. Анар тагын бер теманы күтәрергә мәҗбүрбез. Ильяс хәзрәт, менә кайбер илләрдә зиратлар нәкъ менә музей ролен үти дип әйтәләр. Һәм бездә дә андый фикерләр яңгырады. Зиратта экскурсиялар үткәрелгән, шул ук туристларны күбрәк җәлеп итү максатыннан дип. Менә дин рөхсәт итәме моны? Һәм шул ук каберләр өстендә мәсәлән йөрергә рөхсәт бармы? Ул каберлек бит инде менә монда да әйтелеп китте. Ул килгәч кешене уйландыра торган мәйдан. Кеше бөтен дөнья мәшәкатеннән килә, анда ул икенче кеше булып кайтырга тиеш. Әлбәттә, менә сез әйткәндәй килеп, анда күңел ача торган чара, я булмаганда хакылдашып, ниндидер киемнәрең туры килмәгән килеш керәсең икән, ул үзеңә уят булырга тиеш. Бу мәсьәләдә менә берничә ел элек шундый ук улуг шәхесләребездән бер вакытны Шихабетдин Мәрҗанинең инде менә шушы без китап чыгарганнан соң анда кая күмелгәне турында мәгълүмат биргәч, ул әйтә, Мәрҗани монда күмелгәнме иде? Нөмәйтә моны кычкырып әйтмә инде дим. Ничек инде син белмисең бу хакта? Мәрҗанинең кая? Хәтта менә бу китап кеше кулына керсә, анда белерләр иде безнең шәхесләребез кая урын алган, кая дәфен кылынган. Адам баласының туганын без беләбез, кая ул урын алган. Кызганычка каршы безнең бит әле каберләре булмаган ул. Хади Атласилар булсын, Кәрим Тинчуриннар булсын, аларның бит әле каберләре юк. Аларны ничек безгә эзләргә? Менә бит буларның каберләре бар икән, без анда аларны табырга тиешбез. Бигрәк тә менә монда тагын да аерым рәхмәт әйтәсе килә Айдар кардәшебезгә. Менә без үзебез эзләнү эшләрен алып барганда да, ул бер көнлек кенә эш түгел. Ул туристлар менә килде дә карап кына китте түгел, анда бөтен мөмкинчелекне тудырырга кирәк. Халык белән эшли ала торган маршрутны булдырырга кирәк. Аннан гыйбрәтләнеп китә торган иттерегә, дуга кыла торган иттерегә һәм үзләре тынычланып китә торган тәртипне күздә тотарга дип. Мөмкин ишме бу, Искәндәр әфәнде? Кайбер кешеләр менә шуннан да ниндер киртәләрне аңламыйча ярый. Мәсәлән, безнең халык, анда безнең диндә булган кешеләр әле аңларга мөмкиндер аны. Шул ук туристлар алар фотога төшерергә килгән, анда шуннан да ниндер кызыклы детальләрне, шул ук кабер ташларына бәлки зыян да китермәс дигән куркыныч юкмы? Бик мөмкин. Менә исегезгә төшерегез, Мәскәүдә бик атаклы зиратлар бар. Новодевичий, Ваганьковский, анда бик зур, бөтен кешегә билгеле булган шәхесләр җирләнгән. Һәм анда экскурсиялар оештырыла бит. Анда махсус гидлар акча эшләп йөриләр. Менә Высоцкий кабере, менә монда Андрей Миронов кабере, менә монда Маршал Жуков кабере, менә Хрущев кабере дип әйтәм. Һәм ул үзенә күрә бер бизнеска әйләнгән. Менә мондай куркыныч бар. Андый нәрсә булырга тиеш түгел һичшиксез. Ул күңел ачу урыны түгел, чыннан да мин килешәм бу фикер белән, әйме. Ләкин шул вакытта ул гыйбрәтле урын бит, әйме. Ул кешене уйландыра торган урын. Ул теге тарихка кагылу шикелле бер урын. Анда бер менә ничектер акыллы рәвештә һичшиксез анда мәсәлән яшьләрне китереп күрсәтеп, менә безнең монда авылларыбыз шушында җирләнгән дип күрсәтү. Аңлату эшләре җитеп бәлки кирәктер. Менә бу ырым-шырымнар дип әйттегез, Азат әфәнде, шуннан да ни өчен ул ырым-шырымнар команда бар икән әле? Аларга ышанырга кирәкме, юкмы? Һәм кем чыгара ул ырым-шырымнарны? Менә бит күпме тыелган моментлар бар һәм мин үзем дә хәтерлим, бала чакта зиратка кергәч, моны эшләргә ярамый, тигене эшләр. Бәлки әхлакый яктан кайберләре дөрестер дә аның, ләкин анда кайберләре бөтенләй башка сыймаслык әле инде ырым-шырымнар да бар. Менә каян чыга бу ырым-шырымнар? Кем чыгара аларны? Бу кеше табигаты белән бәйле инде. Кеше аны система строй үзгәрә икән, социализмы, капитализмы кеше үзгәрми. Кеше шул кеше кала. Аның төп ниләрен курку бар, әйтик, нәрсәдер анда күкре икән, курка барыбер ул. Әйтик, анда нидер коттедж эчендә утырса да ул барыбер курка. Менә ул гадәти, ул табигый әйберләр.
ул шул табигатьтән килә торган әйберләр, шуңа күрә инде аны аңлатырга кирәк. Аны менә зиратларда ул бар, ул тәртипләр язылган, хәтта авыл зиратларында. Ничек нишләргә, ничек киенергә, нәрсә ярамый, нәрсә ярый. Менә кешеләр шул әйберне укып, шулай эшләргә тиешләр инде. Һәм без дин әһелләре инде күп аңлата инде. Бу мәҗүсилек, бу гореф-гадәт, ул әйбергә игътибар итмәскә кирәк. Ләкин халыкның табигаты үзгәрми, барыбер. Аны мен калса инде тагын күбрәк аңлатырга кирәк инде. Һәм сез чит илләрдә дә йөрисез, менә чит илләрдә мөнәсәбәт башка төрлеме зиратларга? Әлбәттә, анда менә әле генә мин күрдем, Филадельфия шәһәрендә булдым, Америкада Бенджамин Франклин каберен күрдем. Үзем кермәдем нигә зиратка, ләкин бик матур эшләнгән, барсы да күпмендер бер кадәр түлисен, анда $10, $5, $15 кешеләр керәләр, ләкин бик матур да йөрләр анда. Кычкырмыйча, нитмичә генә гомумән тәртипле әйбер инде ул. Тәртипле, ләкин ул безнең, бәлки безнең культурага туры килми торган әйбердер. Чөнки безнең халык икенче төрле. Искәндәр әфәнде, Бер-ике сүз өстим әле менә Азатка ияреп әйме. Мин дә бит инде шактый күп йөргән кеше әйме. Ул зиратларны күрдем, чит илләрдә дә менә төрле мөнәсәбәтне күрергә була. Мәсәлән, Таҗикстанда булганым бар әйме. Таҗикстанда гади кешеләргә куйган каберләргә игътибар бөтенләй юк. Кешене күмделәр, аннан соң тоттылар. Бетте, китте шуның белән әйме. Анда бер төрлерәк мөнәсәбәт. Мин монда килеп Алмания турында сөйләмәсәм, килешмәс әйме. Чөнки Алманиянең тәҗрибәсен яхшы беләм бит. Менә Алман зиратларына керәсең. Андагы тәртип, андагы тынычлык, андагы ничектер теге шул хәтле менә ул теге тәэсир итә торган шундый бер атмосфера тулдырылган. Тәртип бозасы да килмидер анда. Һәм тәртип бозасы да килми. Гаҗәп ул. Менә ул музей шикелле. Менә без дә шундый нәрсәгә ирешә алсак. Тагын бер хәлне сөйләм инде, озакка сузылса да. Менә моннан бер 5 ел элек мин катнаштым бер шундый бер чарада, Дрезден шәһәренең зиратыннан Казанга Василий Энгельгартның ниләрен кайтарды. Җәсәде булып чыга инде. Ул бик зур аның үзенең васияты булган. Ул Беренче дөнья сугышы вакытында шунда вафат булган, аны монда кайтару мөмкинлек булмаган. Ул Казанда эшләгән, безнең астрономия лабораториясын, обсерваториясын оештырган шәхс. Һәм аның васиятын ниһаять үтәделәр. Казан университеты бу эшкә бик зур игътибар бирде. Һәм аны алып кайтуда мин катнаштым. Беләсез, менә аннан соң мин ул зиратка бардым, бер елдан соң килдем. Аның каберен җимермәгәннәр. Җәсәде кайтарылды Казанга. Аны хәзер шул обсерватория территориясында җирләделәр. Ләкин һәйкәле калды һәм шунда ук язылган. 2000 ничәнче ел булды? 16нчы елда, 17нче елда менә шушы урыннан Василий Базиль фон Энгельхартның җәсәде ул үзе теләгән буенча Казанга кайтарылды дип махсус итеп билге куелган. Менә ул мөнәсәбәт. Бик кызыклы деталь шунда. Бездә дә ул бар, Василий Сталинның кабере шулай эшләгәннәр. Әйтергә кирәк, менә бу зиратлар буенча йөрүләр ул мәдәни агарту экскурсия рәвешендә булырга мөмкин. Һәм менә безнең Татар яшәре форумы булган чакта, меңләп делегат җыелган чакта без әкрен генә, матур гына бөтен 1000 делегатны безнең яңа бистә зираты буенча йөрттек һәм һәрберсе өчен, күбесе өчен бу чынлап та гыйбарәт булды. Алар моны беренче тапкыр күреп, үзе өчен бик яхшы дәрес алдылар. Монда килгән кайберләре яңадан бу зиратка килеп карыйлар аны һәм уйланалар чынлап та. Рифат, еллар узу белән зиратларга мөнәсәбәт үзгәрәме, син ничек уйлыйсың? Еллар узу белән минемчә зиратларга кирсенчә кадер арта. Инде менә бит инде кабер күп мискерәк булган саен шул кадәр күбрәк безгә фикер бия. Мәсәлән, мин үземнең авылыбызда инде 5нче буын бабамның каберен күреп, гел карап торам, гел игътибар итеп, һәм андагы язуларны карыйсың да, әле бу кичә генә яшәгән кебек, әле бу исән шикелле һаман да менә шундый тәэсир бирә. Шуңа күрә минемчә каберләргә барырга кирәк, һәм каберләр алар безнең өчен бик кадерле. Һәм аларда минемчә күбрәк мәгълүмат бирсәләр иде. Нәтиҗә ясап әйтсәк, менә бу зиратларның тарихи, иҗтимагый, дини әһәмиятен билгеләүдә нәрсә таяк ноктасы булып тора? Әлбәттә, безнең тарих. Менә һәрберебез без генә түгел, безнең балаларыбыз, оныкларыбыз бездән соң да аны сакларга тиешләр һәм гыйбрәтләнергә тиешләр, дуа кылучылар булырга тиеш, һәм ул без шуннан бәя бирә торган буларбыз, без кайсы милләттән икән. Зиратларга яхшы мөнәсәбәт ул безнең ата-бабаларыбызга хөрмәт дигәнне аңлата. Иң мөһиме шуны онытмасак иде. Исәнлектә күрешергә язсын.